Зей музыка мәктәбе зур юғалту кешірі. Оқу йортының ілікі директоры Нина Назарова орабыздан кетіп барды. Нина Александровна көп еллар Зей балалар музыка мәктәбінде эшли. Башта фортепиано классында оқытушы 1985 жылдан 2010 елға қадар мәктәп директоры вазифасын башқара. Бу жерда ул оқу йортының дәрәҗәсен күтәрә. Элеккеге җитәкчеләрнең башлангычларын нигез итеп ала, яңа идеяләр кертә. Ул коллективны берләштерә һәм иҗатка илһам бирә алучы җитәкче була. Нина Назарованың дистәгә якын чыгарылыш укучысы бүгенге көндә балаларны музыка серләренә өйрәтә. Она очень была позитивный и светлый человек. Всегда праздники у нас проходили интересно. У нее всегда были какие-то идеи интересные. Вот. И очень жалко, что ее не стало. И мы соболезнуем всем ее родным и близким. Нина Александровна киңәшләрен тотып педагоглар музыка мәктәбендә балаларга сәнгать дөньясына кушылырга ярдәм итүче атмосфера булдырырга омтылалар. Сейчас, находясь в кресле Нины Александровны, я понимаю, что от нас ушла эпоха. Эпоха становления нашей школы. Мы всегда будем помнить Нину Александровну светлой, яркой, талантливой. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре.